Чираттагы котлау хатыбыз Иске Пулатка бистәсенә уша. Бүген үзенең матур туган көнен якташыбыз Кирюшкино авылында туып үскән. Бүгенге көндә Иске Пулатка бистәсендә гомер итүче Гөлия Фатиховна Бигбаева каршылый. Аны әлеге гомер бәйрәме белән якыннары, әнисе Равия Ракибовна, әтисе Фатих Мунирович, энеләре Фәнис, Фаил гаиләләре белән һәм яраткан балалары Юлия, Илнар, Айгөл һәм Руслан котлыйлар. Безнең яраткан әниебез 1980 елның 26 апрелендә Кирюшкино авылында дөньяга килә. Яраткан әткәебез белән гаилә корып, безне 4 сөекле балаларын дөньяга тудыралар алар. Тик язмыш аңа карата рәхимсез була. Бик иртә ярты җанын, парын, әтиебезне югалтып, безне 4 баланы кышып бер ялгыз кала ул. Без хәзер дә уйлап таң калабыз. Никадәр анарда көч, сабырлык, тыйнаклык һәм уңганлык. Бер дә уфтанмыйча, ул әни ролендә, әти ролендә бергә башкарып килә. Кирәк чакта кырыс әти дә була ала. Вакытында назын кызганмаган әни дә ул. Безне уку йортларыннан сагынып, тәмле ашлар пешереп көтеп тора һәрчак. Әнкәебез, мең рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Сынмавың, сыгылмавың өчен алдыңда баш иябез. Киләчәктә дә бергәләп матур гына гомер итик. Газиз әнкәй, нинди рәхмәт укыйк, нинди җылы сүзләр сайлыйк без. Синең изге мәхәббәтең белән яшибез без сынмый, сыгылмый. Син булганга күрә генә әнкәй, бу дөньяда бары нур гына. Нур сүнмәсен, һич тә сүрелмәсен. Озак яшә, исән бул гына. Безгә биреп бар күңел җылыңны, исән булсыннар дип үстердең. Ана хакын хаклап тырышабыз, шатлык белән үтсен гомерең. Әнкәй, син бит безнең өчен якты кояш, нурлы ай кебек. Бәхет, шатлык, ныклы сәламәтлек, юлдаш булсын сиңа гомерлек. Матур сүзләр сирәк әйтсәк, барсы өчен гафу ит. Төннәрендә бу дөньялар синең белән якты бит. Без бәхетле. Балам дигән сүзне яратып дәшкәнгә әнкәбез. Һәр көнендә куанычлар гына булсак иде дип сөеп әйтәбез. Кадерле Гөлия Фатиховна, туган көнегез белән сезне, һәр көнегез балаларыгызның мәхәббәте һәм хөрмәте белән тулсын. Һәр чакта да бүгенгедәй кадерле, сөекле, матур булып калыгыз. Алдагы җыр бәйрәмегезне тагын да ямьләндерсен иде. Аны сезгә якыннарыгыз бүләк итә. Әйе, Гүзәл. Алсу, сәлем. Тизрәк радио кабыз әле. Яңа җырны тапшыралар. Ярар. Алма бәлеше пешерәм. Килегез бәлешкә. Алма турим, өлгергән алмаларым. Алмалардай тезелешеп үсәсез балаларым. Алма турим, кызылы тәмле була. Бала бар йорт эшләрендә, дөньялар ямьле була. Алма турим, кызылы тәмле була. Бала бар йорт эшләрендә, дөньялар ямьле була. Алма бәлешеләренә бәләки генә чакларын төшереп киселәремә. Алма турим, бәлеш салам алмадым. Татлы бәлештә татлырак, татлы бәлештә татлырак, булалмый шул баладан. Алма турим, бәлеш салам алмадым. Татлы бәлештә татлырак, татлы бәлештә татлырак, булалмый шул баладан.
yaşı isleri Yurganların tartıp yaban saklap Tәмлі düşlerin Koyla almalar jilige Türüp akşama sivilip Balalar deyip yaşibіз Balalar deyip yaşibіз Ömeri buyu üzülüp Uylarga şumup oturam Olmalarımını turam Yazmış bəxtlər birsin deyip Yazmış bəxtlər birsin deyip Balalarımını uylar Balalar deyip yaşibіз Ömeri buyu üzülüp Uylarga şumup oturam Olmalarımını turam Yazmış bəxtlər birsin deyip Yazmış bəxtlər birsin deyip Balalarımını uylar Yazmış bəxtlər birsin deyip Balalarımını uylar Balalarımını Шуның белән тапшыруыбыз тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.